Бүген Түбән Каманың үзе хастаханәсендә яңа бүлек ачылды. Ул тәне пешкән пациентларга хезмәт күрсәтәчәк. Аны булдыру һәм җиһазлау өчен акчаны Таиф компанияләр төркеменә керүче Түбән Кама нефтехим җәмгыяте бүлеп бирә. Мондый бүлеккә ихтыяҗ зур. Заводта 15 меңнән артык кеше эшли. Берәр хәл була калса, шушында китерәләр. Мөмкинлекләрне Илшат Аюпов күреп кайтты. Мондый заманча бүлек булдыру карары моннан 1 ел элек кабул ителә. Тәне пешкән авыруларны дәвалау бүлеге 113 миллион сумга төшә. Төзекләндерү эшләрен Түбән Кама нефтехим финанслый. Начался следующий этап развития Нижекамск нефтехима. Это восстановление всей утраченной социальной инфраструктуры. 2000 елларда төп максат җитештерү күләмен саклауга юнәлтелгән иде. Без аны үтәдек. Хәзер икенче этап социаль юнәлешләргә игътибарны тагын да арттыру. Кешеләр сәламәтлеге беренче урында. Пастаханәнең бүлмәләре уңайлы итеп үзгәртелә. Заманча җиһазлар кайтарып, автоматик ишекләр куела. Барысы да әлеге төр авыруларның хәлен җиңеләйтү өчен эшләнә. Әлеге реанимация бүлмәсендәге ятакларның бәясегенә дә 5 миллион сумнан артык тора. Аларның үзенчәлеге шунда, пешкән авыру аларда яткан вакытта үз тәненең авырлыгын тоймый. Отдельный туалет, отдельный душ. Реанимациядән соң күчерелә торган бүлмәләрдә махсус җиһазланган кислород, электр энергиясе белән автоном рәвештә тәэмин ителә. То оборудование, которое нам поставлено, дает серьезную возможность. Пешкән очракта гына түгел, бу йөрәк, бир авыруларын да дәвалау мөмкинлеге бирә торган җиһазлар. Табиблар өчен зур ярдәм бу. Это грудной крест, а это уже руки-ноги и то, что Лёша фотографирует. И сразу в компьютер. Түбән Кама нефтехимның үз территориясендәге шифаханәдә тамырдан үзгәреш кичергән. Аны төзекләндерүгә 123 миллион сум акча тотыла. Тагын 100 миллионга медицина җиһазы алалар. Неразрывно связана судьба Нижнекамск нефтехима. Безнең шәһәр һәм нефтехим җәмгыятенең язмышы бер-берсенә бәйле. Төзелә торган объектлар шул исәптән сәламәтлек учреждениеләренең күбесенә безнең өлеш кергән. Биредә үк яңа аптека пункты эшли. 2 ашыгыч ярдәм, 2 фельдшер машинасы алганнар. Яңалыкларны завод эшчеләре сизгән инде. Здесь то, что очередей нет. Монда чиратлар юк, җиһазлар яңа, килергә дә якын. Таиф компанияләр төркеме бу юнәлештә эшне дәвам итәчәк. Бүгенге утырышта шәһәрдә киләчәктә тагын бер яңа медицина үзәге төзү турында карар кабул ителде. Түбән Камадан Илшат Аюпов, Рамил Закиев. Яңа